Сез нинди бәйгедә катнашып, алмагачлар алу бәхетенә ирештегез икән, менә шул хакта әйтеп китегез әле. Идеясе Зөлфия Ибраһимованыкы диделәр. Рәхмәт. Әйе, без бит инде менә мәдәният бүлегендә эшлим. Район мәдәният йортында эшлим. Ел сайын без төрле конкурсларда катнашабыз, төрле грант проектлар белән хәзер эшлибез. Былтыр уйладым да менә үзебезнең авыл җирлеге исеменнән, мин әйтәм шулай итеп, Тасырның 100 еллыгы уңаеннан үзебезнең авыл җирлегендә 100 алмагач утырту хыялы белән янып йөри идем. Шуны мин язып карадым проект итеп. Һәм менә Лукойл РТЭК оешмасына биргән идем мин үземнең грант заявкамны. Алла кушып, миңа ул акчаны 100 алмагачка акчаны бирделәр. Бу алмагачларны кайларга утыртырга исәпләдегез инде? Бу алмагачларны без менә үзебезнең мәдәният йорты территориясенә утыртабыз, шулай ук мәктәп территориясенә, башлангыч мәктәп территориясенә, шулай ук үзебезнең мәктәп территориясенә үзем укыган, шулай ук мәчет тирәсенә, чишмәләр янына утыртабыз. 100 алмагач алып кайттык шушы акчага, Аллага шөкер. Алмагачларның үстерүнең серләре нәрсәдә икән, утыртканда нәрсәгә игътибар итәргә кирәк, шунсында әйтеп китә алмассыз микән? Алмагачларны йомшартылган, бик уңдырышлы җиргә утыртырга кирәк. Муентыклары өскә чыгып калырга тиеш. Чүпләрен һәр даим утап торырга кирәк. Су сибеп, иншалла, шулай иткәндә алмагачлар бик зур уңыш бирерләр. Бүген сезнең мәктәптә бик зур эш башкарыла, изге эш дип әйтик. Алмагачлар утыртасыз икән. Менә шушы хакта әйтеп китсәгез иде. Менә безнең шушы грант белән инде Ибраһимова Зөлфия дип беләм инде мин. Шушындый алмагачлар буенча грант итеп бит инде. Безнең элекке кушыбыз, аңа бик зур рәхмәт. Безнең мәктәпкә шундый эш киткән өчен инде. Менә безләрнең инде шушы изге максат белән мәктәбебездә алмагачлар аллеясы булдырырга уйладык. Алла бирсә, китердек белибез инде. Киләчәктә шушыннан алмалар үзеп ашарга насыйп кылсын балаларга һәм килгән кунакларга.